75%, Udmurtlar 21%, һәм руслар 2%. Башка милләт вәкилләре бары тик 0,3% тәшкил итә. Башкак авылына эчтәнрәк күз салсак, географик урнашуы буенча ул район үзәгеннән көньяк-көнбатышта, ягъни Тәтешледән 47 километр ераклыкта урнашкан. Аның авыл советы үзәге булып Шулган авылы санала һәм иң якын тимер юл станциясе Янаул 45 километр ераклыкта урнашкан. Авылның атамасының килеп чыгышында ачыклап үтеп китәм инде. Кашка сүзе татар телендә хайваннар маңгаенда ак дилгә, тамга һәм маңгайда ак билгесе, тамгасы булган ат дигәнне аңлата. Бу исем мөгаен кашка ат дигән татар сүзләреннән килеп чыккандыр. Авылда нигез салучының атының маңгаенда ак билге булган дигән фикер йөри. Нинди шартларда авыл исеме барлыкка килгәнлеге хакында бер легендада киң таралган. Әтисе белән 3 юлы Гәрәй елгасының өске өлешенә җирлек өчен урын эзләп менгәннәр. Елда беренче улын ул яшәр өчен тауда калдырган. Шулай итеп, ул урында Тау авылы барлыкка килә. Елның киләсе этабында ул маңгаенда ак билге булган аты белән икенче улы өчен дә Гәрәй елгасы ярында яхшы урын күреп алган. Икенче ул авылга нигез салган, аңа шулай итеп Кашка ат дип атама бирелә. Соңыннан халык санын алу вакытында авыл исемнәре теркәлгәндә Кашка ат дигән атама Кашкак дигәнгә үзгәртелә. Өченче урынна исә Тау төбендә урын тапкан. Анысы Шулган авылына нигез сала. Авыл төзелеше вакытында таудан бүрәнәләр төшерелә, аларны текә тау буйлап әйләндерәләр, ягъни шудыралар. Димәк, шуннан Шулган авылы барлыкка килә шул сүздән. 1816 елгы җанисәп буенча Миннебай Карабаев авылының башлыгы булган. Ул дәврдә зур нәселләр теркәлгән булган, мәсәлән, Чилекәй заты, Җәлекәй заты, Мыштак заты, соңрак исә бүтән нәселләр барлыкка килә, мәсәлән, Низамай заты, Гайнә заты һәм Әсман заты. 1795 елда Варьяз елгасы янында авылда 30 йорт була, биредә 136 кеше яши. Кашкак авылы күрше авыллар кебек Аса территориясының урман Гәрәй өязенә, ягъни Аса Пермь өлкәсенең шәһәренә. Шуңа күрә өязләр йортларга бүленә. Кашкак авылы 18-нче гасыр башында нигезләнә. Көзге һәм язгы икмәкләр чәчелгән булу вакытта терлекчелек белән дә шөгыльләнәләр. 1870 елда 92 йорт тәшкил итә. Шуларның 570 кеше яши һәм шулай ук анда ул авылда тегәрмән барлыкка килә. Йортлар санын алу процессында 209 йорт шартлана. Бу 1912-13 елларда барлыгы 1073 кеше яши. Авыл халкының 4531 казна десятинәсенә җир мәйданы булган. Шул вакытта бары тик бер генә хуҗалыкның җире булмый. Авылда яшәүче атлар саны 384 тәшкил итә шул вакытта. 1936 елга Бөтен Союз халык санын алу буенча авыл Бөре өязенең Кызыл Яр авыл советына керә. Ул вакытта 196 йорт шартлана һәм анда 950 кеше яши. 1870 елда халыкның этнографик составы архив язу материаллары, ягъни ревизия китләре нигезендә 570 мишәр исәпләнә. Авыл Гәрәй исемле кеше җирлегендә төзелгән. Моңа кадәр Гәрәй елгасы янындагы шактый зур җирләр, урманнар, елгалар белән идарә итә ул. Бүгенге көндә күп нәрсә аның исеме белән бәйле. Мәсәлән, Урман Гәрәй нәселе, шулай ук киң танылган Гәрәй елгасы, янында урнашкан Гәрәйбаш авылы. Янаул районының Чытырман авылы янында башланган һәм Завод авылы янындагы Гәрәй елгасына куя торган елга шулай ук Гәрәй елгасы дип атала. Шунысын да искә тотарга кирәк, нинди елга исеменә өстенлек бирергә кирәк дигән бәхәсләрдә, гадәттә авыл яки таулар атамаларында чагылыш тапкан елга исемнәре күпкә өстенрәк. Әлеге матур урында урнашкан Кашкак авылның 3-нче кабат оешкан урыны булып санала.
Boşqa күченүчеләр Гәрәй елгасы ярында төпләнеп, ул җирне Бидерәм дип атаган, әмма яр буендагы авыл төзелешләрен җимергән көчле җилләр халыкны Кашкак һәм Шулган авыллары арасындагы юллар уртасында урнашкан Драштау ягына күчерергә мәҗбүр итә. Бу урында авыл бик озак яшәгән, бүген монда зур авыл зираты эзләре саклана. Ләкин тиздән кешеләр моннан да китәргә мәҗбүр булалар, чөнки өлкәннәр сөйләвенчә, биредә атларны һәлак итә торган умарта кортларының да гаҗәп зур кортлар һөҗүме башлана. Авыл бүгенге урынга күчә. 1917 елгы Октябрь революциясе ахырына кадәр һәм аннан соң 1929 елга кадәр Кашкак бире өязенең Кызыл Яр волостена кергән була. 1927 елда авыл халкының бер өлеше яңа урынга күчерелә һәм Сабанчы авылы барлыкка килә. 1929 елда исә ике колхоз оештырыла. Ул берсе Кызыл Байрак һәм икенчесе Яшь көч. 1930 елда ике коллектив Драш колхозына берләшә. 1935 елда Күмәк хуҗалык Молотов исемендәге колхоз исемен йөртә башлый. Соңра партияның 19-нчы съезды исемендәге колхоз дип үзгәртелә. 1961 еллардагы колхозны ныгыту башлана. Нәтиҗәдә күрше ике коллектив Крупская исемендәге бер колхозга берләшә. Ада түбәндәге авыллар керә. Шулган, Горабаш, Кашкак, Сабанчы, Алматау, Җиләктау һәм Кустар. Кашкак авылы 3-нче колхоз бригадасына кергән була. 1956 елга кадәр мәктәп иске мәдрәсә бинасында эшләгән була. Әйтик, 1920 елда авылда беренче баскычларга бердәм хезмәт Совет гомуми белем бирү мәктәбе була. Мәктәптә 4 ел укыталар. Ул вакытта мәктәптә 62 укучы чутлана. Уку процессында түбәндәге дәреслекләр кулланыла. Мәсәлән, әлифба, татар теле дәресләре, татарча уку, төрки әлифба, башкалар. Соңрак мәктәп 7 еллыкка төзелә. Тора-бара ул 9 еллыкка төшә. Әлеге көндә авылда шулай ук фельдшер акушерлык пункты да эшләп килә. Мәктәпкә килсәк инде ул кызганычка каршы инде ябыла. Һичшиксез авылның гүзәл табигаты беркем дә битараф калдыра алмыйдыр. Аның хозурлыгына сокланмыйча булмый. Юлларны күрдем инде, баргансыздыр. Үзләренә җәлеп иткән горур таулары, читрә баккан көмеш суы чишмәләре, җәелеп киткән киң басу кырлары, елгалары, күлләре булар барысы да Ходай Тәгаләнең зур бүләгедер. Берниге дә алыштырып булмый торган безнең иң кадерле хәзинәбездер. Чәчәкләргә күмелгән тау итекләрен атлап менгән чакта чәчләремне җилләр назлар. Акрын гына битем очларына кагылырлар да пышылдарлар төсле миңа. Яшәү үзе бәхет, иң зур бәхет. Чынлап та, тирә-якның бар күркәмлеген күрә алу, очып кайтырдай туган җиребез булу, аның кочагына сыйына алу бәхетнең үзедер. Бары туган җирнең генә йолдызлары яктыра балкыйдыр, бары аны гына карлары җаны җылыта аладыр. Ул кешенең дә чыгышын тәмам рәхмәт игътибарыгызга.